Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдә балалар бакчалары төзелә, йогышлы авырлар хастаханәсе ремонтлана. Төзелеш эшләре барышы белән Наил Мәхдиев танышты. Риятта Ләйсәнханова булып кайтты. Татарстанда һәр 35-нче кешедә яман шиш авыру ачыклана. Быел әлеге чир белән ничек көрәшергә уйлыйлар? Алимент түләмәсәң җавап тотасым. Чаллы иратлары ни өчен балаларына акча түләми? Чаллыда балалар бакчалары төзелеше КамАЗовка баскан еллардагыга тиңләште. Исегезгә төшерәме, быел шәһәрдә 6 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе Совка басачак. Алар барысы да 1 сентябрьгә үз ишекләрен ачарга тиеш. Бүген төзелеш эшләре барышын Чаллы мэры Наил Мәхдиев карады. Йогышлы авырлар хастаханәсе дә читтә калмады. 33 еллык тарихка ия медицина учреждениесендә капиталь төзекләндерү эшләре бара. Теманы Ләйсәнханова дәвам итә. Комфортные условия передвижения пациентов, они тоже будут соблюдены. Строили как будто в Ташкенте. Пациентлар бер корпустан икенчесенә җылы коридорлар буенча йөрәячәк. Кабул итү бүлеге яңартыла, лифтлар куела. Бар да яңаша. Ремонттан соң йогышлы авырлар хастаханәсе заман таләпләренә туры киләчәк. Ләкин бина яңару гына түгел, медицина хезмәткәрләренең авыруларга карашы да яхшы булырга тиеш. Ә бу өлкәдә эшлисе бар әле дигән фикердә Наил Мәхдиев. С каждым человеком нужно беседовать, найти время, человеку сказать: дорогой ты мой, или дорогая, в конце концов, все условия созданы, давайте мы к людям по-людски относиться. Хастаханәдә 6 корпус төзекләндерү этаплап алып барыла. Әлегә В корпусын яңарталар. Ничего решайся? 20 елында. Евростильда. 20 елында. Бу корпуста ремонтны февраль ахырына төгәлләргә планлаштыралар. Аннары башка корпусны төзекләндерүгә күчәчәкләр. Где-то уплотняет на это время, ремонтирует. Следующий этап необходимо оборудование, хозяйственный инвентарь. Все для того, чтобы оборудовать, и уже можно было это отделение В2 могли принять пациент. Йогышлы авырулар хастаханәсеннән тыш шәһәр җитәкчесе төзелеп килүче балалар бакчаларында карады. 35-нче микрорайонда Акчарлак мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе ачылачак. Биредәге 12 төркемнең яртысы ясли яшендәгеләр өчен булачак. Здесь садик на 220 мест. Сметная стоимость какая? 194. Мәләкәс аръягында бер юлы 2 балалар бакчасы төзелә. 20-нче комплекста Капитошка 220 баланы сыендырачак. На сегодняшний день выполнены работы ниже нуля. На блоке Б сегодня заканчиваем первый этаж, начинаем перекрываться, выходим на второй этаж. На блоке А перекрываемся, половина перекрыта, начинаем кладку. На объекте работает 38 человек, 24 каменщика, 14 монтажников. Срок ввода 1 сентября. 31 августа хотели. Да? Очень хорошо. Барлыгы быел Чаллыда 6 балалар бакчасы төзиләр. Бу 1500 баланы урыннар белән тәэмин итәчәк. Яңа мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә 300 баланы ата-аналары электрон чиратка яздырган инде. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, кишатыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Татарстанда яшәүче һәр 35-нче кешедә яман шишнең төрле формалары бары. Бу хакта Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетында үткән брифингта хәбәр иттеләр. Республикада ел сайын 16 меңнән артык кешедә яман шишнең төрле формалары ачыклана. Яман шишнең төрле формаларыннан үлүчеләр саны 4%-ка арткан. Абсолют санда ул 269 кеше. Аеруча тире яман шише, юан ишәк яман шише һәм күкрәк безенең яман шише лидер позицияләрендә. Татарстанда амбулатор онкология ярдәме күрсәтә торган 9 яңа үзәк ачылачак. Республика клиник онкология диспансеры базасында төбәкара реферанс үзәк булдырылачак. Шулай ук авыруларны төрле дәврлар белән тәэмин итү өчен дә финанс ярдәм күрсәтеләчәк дип белдерде очрашуда сәламәтлек саклау министры Марат Садыков. Сегодня, значит, разработаны проекты строительства онкологического диспансера в Набережных Челнах. Это позволит сделать медицинскую помощь для жителей Севера и Юго-Востока более доступной. Также было принято решение о строительстве в Республике детского онкоцентра. Имея такой центр, мы сможем реализовать законченный клинический процесс, включающий своевременную диагностику.
Бала турында иске ал, алимент төлем. Республикада шундай исем астында ел сайын үткәрелә торган акция старт алды. Аны суд приставлары башкара. 2018 елда Татарстанда алиментлар түләүдән качып йөрүче 1079 кешене ачыклаганнар. Чаллыда түләмәүчеләрне ничек табалар, ата-аналар үз балаларына ни өчен ярдәм итми? Бу хакта Гүзәл Габдуллина материалында. Сәгать 6-дан бирле приставлар бурычлыларның ишеген шакы еш кына ишекне ачмыйлар. Сәбәпләре төрле. Бу очракта ишекне әни кеше ачты, алимент түләмәүче ир-ат өйдә юк. Алимент оплачивает? Не знаю ничего, не со мной живет. С вами живет? Нет, не со мной. Я где не знаю. живет? Не говорит он мне, где живет. Мондый очракларда алимент түләүчене эзләүгә бирәләр. Кайчакта алимент түләүчене озак эзләргә кирәкми. Ул балалары һәм хатыны янында була. Он уезжал на 3 месяца, у них договоренность, он продал машину, и деньги все оставил. Уехал на 3 месяца, деньги заработал. Месяц у меня, она приехала, пошли вместе. Да, забрала и живут вместе. Конечно, помогает. Я сейчас невестке позвоню, жару ей дам, так нечестно. Бүген хатыннары законлы ирләре белән бер түбе астында яшәп тә алиментка бирүчеләр бар. Кайчакта әтиләр балаларына акчалата булыша, әмма моны раслаучы документ күрсәтми. Шуңа күрә приставлар эшне япмыйча тора. Хатыннары белән торган ирләре дә бар, ләкин алар безнең отделга килеп бер хәбәр дә бирмиләр. Бәлки аларның аларга карата производстволары булмасын өчен, проблемалары булмасын, мәшәкатьләре булмасын өчен алар килмиләр. Үзләрен исән икәннәрен дә әйтмиләр. Безгә җиңелрәк булыр әзрәк кенә булса да. Бүгенге рейд кысаларында 2 ир-атны суд приставлары бүлегенә алып киттеләр. Нет возможности. Возможности нет? Да. А сколько у вас детей? Двое. А вы с ними видитесь? Да, вижусь. Вы не работаете? Нет, не работаю. А планируете вот какие-нибудь планы, вот детям помогать, на работу устроиться? Самая большая мечта — это детям помочь. Бүлектә алар язма аңлатма язарга тиеш булачак, шуннан соң аларга беркетмә төзеләчәк. Эшне судка тапшырачаклар, анда аларга җәза биреләчәк. Бу я 10 тәүлек арест, я мәҗбүри эшләр. Ир-атларны штрафка да җәлеп итәргә мөмкиннәр. Илдән чыгуны тыю җәзаның тагын бер чарасы булып тора. Татарстанда узган ел нәтиҗәләре буенча, алимент буенча 12635 бурычлыга Россия Федерациясеннән читкә чыгу шикләнгән. Алиментчылар исемлегендә хатын-кызлар да бар. Кайберләрнең бурычы 1 миллион сумнан артып китә. Бурычның уртача суммасы 300-500 мең сум. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 15 февральда татар халкының бөек шагыйре Муса Җәлилнең туган көне ел саен шул уңайдан Чаллыда аны ГЭС бистәсенең универсам тукталышында урнашкан һәйкәл янында искә алалар, чәчәкләр куялар. Шәһәрнең Үзәк китапханәсендә Муса Җәлилнең туган көненә багышлап моңлы ягым Татарстан исемле шигырь укучылар бәйгесе узачак. Ул 13 февральдә 13 сәгатьтә башлана. Катнашырга теләүчеләр китапханәгә мөрәҗәгать итә ала. Шигырь укучыларның яше 13-тән 30-га кадәр. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласу и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкой вам походки. Качественная урология в Альфа-клиник. Акция. Обследование гинеколога, уролога плюс УЗИ всего за 1000 рублей.